Шылыда гофрыттарының күп қатлы автоматлаштырылған склады ашылды. Бұл тармақта Россиядегі комбинатлар арасында бірінші проект. Күнбатыш санкцияларына қарамастан, оның бірінші шираты ішлей башлады инде. Складның масштаблары турында келесі сюжетте. 9 qatlы әлеге бина махсус яңа склад өчен төзелгән. Аны төзү тәкъдиме күптән бар иде. Бу объект гофраттарны саклау өчен өстәмә мөмкинлек яратты. Җитештерү процессын оптимальләштерде. Бер заказдан икенчесенә күчү саны кимеде. Гофраттарны кабул итү һәм бирү процессы тулысынча автоматлаштырылган. Махсус программа буенча краннар транспорт системасы ярдәмендә теләсә кайсы каттан продукцияны конвейерга кертә. Барлык эшләрне техника башкара. Включает в себя 3 функциональные зоны. Это зона ввода, склад, зона хранения и зона отгрузки. Склад үз эченә эш зоналарын ала. Продукцияны кертү, саклау һәм тиеп җибәрү урыннары формалаштырылды. Барысы да килеп бара. Барлык транспорт системалары тәүлек әйләнәсенә эшләүгә җайлаштырылган. Китов исемдәге катыргы кагаз комбинаты Италия компаниясе белән берлектә проектны гамәлгә ашырды. Биредә 17 яңа эш урыны булдырылган. Барлык белгечләрне дә укытканнар. Күптән түгел җиһазлар файдалануга тапшырылган. Ә саклауда буш урыннар юк диярлек. Практика показывает, что очень большой спрос. Практика күрсәткәнчә, әзер продукцияны саклау хезмәтләренә ихтыяҗ зур. Складларда 99% урын товар белән тулган. Проект үзен уңышлы аклады дип әйтергә мөмкин. Продукцияны күпләп кулланучыларга да уңайлыклар артты. Хәзер алар җитештерелгән продукцияны бирдән үзләренә кирәк чакта, теләсә кайсы вакытта ала. Зарезервировать свою продукцию в качестве ответа хранения. Безнең хезмәттәшләребез алдан продукцияны саклауга резерв заказын бирә ала. Кирәк чакта гына килеп алалар. Бу ике якка да отышлы, чыгымнар зур түгел. Планда уникаль автоматлаштырылган складның икенче чиратын сафка бастыру. Кәгазь катыргы материалларын җитештерүдә киләчәктә дә кыю проектларны гамәлгә ашырырга әзерләр. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Ринат Сахибгәрәев, Илдар Сайфуллин, Татарстан яңалыклары, Чаллы.